Серле бүлмә, Йылдыз Шарапова. Мәктәптә серле бүлмә бар. Керсәң ишеген ачып, сиңа вакыт ияреп йөри. Акрын атлап, сак басып, киштәләрдә тезелеп тора. Бәләк, тегермән ташы, күмер үтүге, урак. Бу бүлмәдә йөреп була, басырлар, чырлар урап. Менә чалгы, чабагач, табагач, ышык каба. Монда кем генә килсә дә, кадерле ядкәр таба. Кайбер әйберләрне бүген монда гына күрәсең. Әби-бабайлар да килә, ерак калган яшьлекләрен сагыналар күрәсең. Менә тукус таныгы, чыбылдыклы тал бишек, аларны карап йөрисең, гасырлар, чырлар кичеп. Тапкан шикелле буласың, мәңгелеккә бер ишек. Нинди бүлмә бу дисеңме? Әллә соң белмисеңме? Мәктәбебездә бар безнең үткән гасыр музее. Монда хәтер яшәп ята, бу тарихның үз ие.